Республикабызның филармония джаз оркестры сувенир флешка туплап чыгарды. Флешкага ничә әсәр, кайсы композиторларның музыкасы кергән? Бу сорауларны мин оркестрның директоры, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Лидия Әхмәтовага юлыйм. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, Лидия ханым, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көн. Флешкадагы әсәрләрне туплау өстендә кемнәр эшләде дип сорау бирәсем килә һәм гомумән алганда идеясы кемгә килде? Аның идеясы безнең Татарстан Республикасының филармония джаз оркестр сәнгать җитәкчесе Сергей Васильевка. Чөнки ул инде менә безнең 1947 елны Олег Лунстром Кытай шәһәреннән Кытайдан Шанхай шәһәреннән кайткач та менә монда безнең Татарстан Республикасында бөтен татар композиторлары белән иҗат дуслыгы тора. Шулай ук Александр Кульчурев, шулай ук Алмаз Мунасыпов, Рустам Яхин, Сара Садыкова, Салих Сайдашев һәм башка бик күп татар композиторлары белән бик зур дуслыкта торалар. Шулай ул бик зур татар халык җырларына да джаз эшкәртүендә аранжировкалар эшли инде. Менә Анардан соң инде Олег Лунстром 10 ел монда иҗат иткәч, Мәскәү шәһәренә китә, аның музыканты Виктор Деринг шушы юлны дәвам итә. Шулай Виктор Деринг бик яратып татар әсәрләрен шушы оркестр белән яңгырата. Менә инде бүгенге көндә килгәч, бездә Сергей Васильев искиткеч талантлы, искиткеч мотор аранжировкалар эшли. Профессиональ дәрәҗәдә югары музыкант. Һәм әлбәттә, ул да инде шушы юлны дәвам итә. Шуңа күрә менә аның идеясы менә бүгенге көндә менә шушы аудио альбомда чыгыла. Әйтик, менә искиткеч мотор итеп ясалды, менә дизайны аның Булат Низамутдинов дигән дизайнер эшләде. Менә мотор иттереп флешка менә монда шушы 11 җыр монда тупланды. Менә монда аның башта шушы оркестрдан тарихы бар. Ничек чыккан Олег Лунстромнан башлап Виктор Деринг менә безнең менә монда мотор иттереп татар киемендә киелгән түбәтәйләр белән безнең фотография безнең оркестрның Анарысың менә шушы тарих буенча бара безнең Олег Лунстром турында әңгәмә менә аның турында укып була һәм шулай Виктор Деринг турында укып була һәм безнең Сергей Васильев бүгенге көн җитәкчесе Сергей Васильев сурәте һәм аның турында монда әңгәмә. Сергей Васильев ул Мәскәүдә джаз отделениесен бетергән һәм шулай ук Сергей Жилинның музыканты аның оркестрында эшләгән. Сергей Жилин шулай безне танылган музыкант, дирижер, фонограф оркестры. Шулай монда артистлар турында әңгәмә. Без мәгълүматлар кемнәр монда нинди инструментта уйныйлар һәм аларның фамилияләре. Шулай ук менә там бер бик мотор искиткеч мотор фотография менә монда. Мотор киемнәр бүген көндә тегеп торабыз, мотор иттереп, бик күп киемнәр мотор киенә безнең оркестр. Һәм шулай кемнәр аранжировка эшләгән. Менә аранжировкалар монда Олег Лунстром үзе эшләгән, шулай ук Сергей Васильев эшләгән. Безнең бик талантлы композитор һәм аранжировщик бар безнең оркестрда музыкант Равиль Камышев, шулай ук Юран Шамсуддинов һәм Валентин Бакланов. Шунсы кызыклы шулай бит башка милләттән булган вәкилләр дә, музыкантлар да татар музыкын, татар сәнгатен үз итеп, ничек яратып эшләр бу искиткеч. Чөнки алар бит менә Татарстанда яшәп, менә безнең белән бергә иҗат итеп, алар сеңәләр менә. Аларның күңелендә, аларның мәхәббәт безнең татар әсәрләренә ихтирам итеп бик зур, мәхәббәтләре бик зур әйтик. Ничә әсәр кергән биргән, шуны да әйтеп китик инде. Монда безнең барлыгы аудиозапись 11, 2 видео клип монда тагын бар. Видеоклиплар искиткеч мотор, берсе Татарстан минем республикам дигән Александр Кульчуровның әсәренә язылды. Икенчесе Саяр Хабибуллин «Эзләдем бәгърем сине». Һәм монда инде аеруча кунакларыбыз бар. Монда җырлады Гүзәл Уразова, Филюс Кагиров һәм Ла Примавера оркестры, камера оркестры. Алар да катнаштылар. Алар да катнашты. Бер әсәр алар яңгырата. Оркестр тур, Тагын әйтеп үтәсем килә, шушы музыканы язды безнең звукозаписьне Игорь Яковлев, шулай дизайн Булат Низамутдинов, мастеринг ясады Амир Каримуллин, һәм инде
Мен инде директор Лидия Ахмедова, монда безнең бераз гына безнең эшемне Күрсәттегез. күрсәттем. Шулай. Менә бу программа белән оркестр чыгыш ясаганы бармы? Әллә инде бу тик флешкада гына шулай тупланып калган әле? Беләсезме, там кабатлыйм, чөнки Алик Лунстрымда үз иҗатында һаман да татар әсәрләрен яңгыратып торды. Шулай Виктор Дейринг менә ул мине алды, татар җырчысы буларак инде 30 ел шушы оркестрда эшләп киләм. Һәм шулай Сергей Васильев һәрбер концертта, менә Казанда да һәрбер концертта әйтик башка районнарда аерым-аерым фестивальләрдә катнашабыз. Бөтен җирдә дә татар әсәрләрен бик матур итеп яңгырата. Чөнки аның безнең татар әсәрләренә, безнең татар композиторына, халык әсәрләренә бик мәхәббәте бик зур. Бу минем аңлавымча, бу бүләк итер өчен бик шундый кулай флешка. Подарочный экземпляр дип әйтәбез инде, аны бүләк итәр өчен шундый бер экземпляр. Кемгә дә булса бүләк иттегезме әле буларны? Әлбәттә, безнең менә әйтик 100 еллык булды Виктор Дейринг, аны без үткәрдек 17 майда, бик матур иттереп, халык бик күп булды анышлык. Менә шунда инде бүләк иттек, безнең абонементларны алган, безнең тамашачыбызга алар бик зур рәхмәт әйттеләр. Бу безнең сувенир кебек бүләк өчен генә эшләнгән, бу сатылмый. Бу бүләк безнең. Шуңа күрә бик шат итеп риза булдылар һәм әлбәттә тагын безнең сезонда абонементлар уже алына башлады. Әлбәттә без уйларбыз шушы Дәвам итәргә. Шушы безнең бүләгебез бөтен безнең яраткан безнең тамашачыга бирелер. Без үзебезнең тапшыруларда менә әлеге музыкаларны, әлеге әсәрләрне куллана алабызмы? Әлбәттә, риза булып, кулланыгыз, күрсәтегез безне күбрәк. Искиткеч безнең оркестр искиткеч әле Игорь Бутманна безнең белән чыгыш ясаганда. Мондый Татарстан джаз оркестры кебек бер-ике генә дип әйтте. Чөнки зур бәя бирде. Зур бәя бирде. Шунда искиткеч профессиональ дәрәҗә безнең оркестр бүгенге көндә күтәрелде. Безнең Сергей Васильев музыкант дирижер белән бер рәттән бергә дип әйтәсем килә, чөнки Сергей Васильев искиткеч профессиональ дәрәҗәдә бүгенге көндә безнең оркестр белән, безнең музыкантлар белән эшли. Шуңа күрә безнең югары һәм профессиональ дәрәҗәдә бик зур үсеш бар. Бүгенге көндә без инде джазга багышланган бик зур бөтен дөнья күләмендә фестивальләр үткәрәбез. Ул Джазлы Казан, Джаз Кроссовер Фест, шаралар, бик күп шаралар балалар өчен үткәрелә. Шуңа күрә абонементлар, без инде әйтик бөтен дөнья күләмендә эшлибез. Бөтен әйтик ул инде бүгенге көндә эпидемия булгач эшләп булмый, но аңа кадәр бик күп эшләр Америкадан да килделәр, Италиядән, Франция, Германия, Испания. Һәм әлбәттә безнең Россиянең бөтен зур-зур джазменнары белән эшләп алдык. Ул әйтик Эйлин Крик, ул Крамер, ул Бутман, ул Кролл, Сергей Жилин безгә кунакка килде, Лариса Долина, Сюткин һәм бик күп башка бөек музыкантларыбыз һәм җырчыларыбыз. Бер-ике сүз белән генә әйтеп киткән идегез инде, шуннан да Казаныбызның кызыклы гына джаз шундый тарихы бар. Сез ничек уйлыйсыз? Музыкантлардан башка, менә бу атаклы исемнәрдән башка сез әйтеп киткәннәр башка гади тамашачы джаз жанрын аңлый микән? Ничек уйлыйсыз сез, Лидия ханым? Менә ул бүгенге көн күренә. Чөнки без бүген көндә һәрбер концерт безнең бөтен аншлаг белән. Чөнки джазны яраталар. Аның аеруча үзенең тамашачысы бар. Һәм әлбәттә бүгенге көндә шушы юл күтәрелә бара. Һәм менә Сергей Васильев ул искиткеч ул үзе алып та бара, искиткеч матур итеп, кызыклы итеп сөйли ул. Тарихны сөйли, менә һәрбер теманы инде менә Дейрингка багышланган, Дейринг турында сөйли ала. Глен Миллер турында кирәк, аның турында сөйли, Каунт Бесси, аның турында сөйли. Ул ничектер лексик-концерт, тамашачы өчен ул бик кызыклы. Һәм әлбәттә алга көннәрдә дә менә безнең абонементлар менә хәзер тупланды инде. Анда инде быел безнең Виктор Дейринг мин эшләдем аның белән Алик Лунстром турында һаманда ул сөйләп килде. Алик Лунстром турында берничә сүз әйтәсем килә. Алик Лунстром бит инде килгәч тә 1947 елны Кытай шәһәреннән бер төркем музыкалар белән кайткач та ул монда иҗат итә. Һәм әлбәттә ул кайткан ел инде
2022 елда булачак 75 ел Олег Лунстром кайтканда. Шул Олег Лунстром кайткач та безнең шушы юнәлеш аның туган көне дип әйтәсем килә. Безнең биг бенд, безнең джаз оркестрының ул инде рождение джаза в Казани дип әйтәсе килә. Шуңа күрә ул бүгенге көнгә кадәр яши, рәхмәт әйтәсем килә безнең республика башлыкларына, чөнки бүгенге көндә джаз юнәлеше ул үсә, матурая, байый һәм киңәя. Сезгә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Әлеге шушы Лунстром салып калдырган шушы матур традицияларын дәвам итәсез. Алдагы көннәрдә дә сезгә уңышлар телибез. Һәм инде безне яңа программалар белән шулай шатландырып торыгыз. Бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә.